Караңгы булуга да карамастан, иртән иртүк халык ярминкәдә шактый иде. Бу юлы да оештыручылар ярминкәгә җитди әзерләнгәннәр. Ит продукциясе бер рәттә, бөртеклеләрне алу өчен машиналарның аерым урынга куелуы халыкка үзенә кирәкле продукцияне сатып алу өчен уңайлылык тудырды. Барлык авыл җирлекләре бирегә авыл сөтен, маен, каймагын, балын алып чыккан. Яңа Тумба авыл җирлеге шәһәр халкын мунча себеркеләре белән сөендерде. Ярминкәнең барышы белән район башлыгы Наил Шарапов та танышып чыкты. Район башлыгы һәр сәүдә рәтләре янында бәяләр белән кызыксынды, халык белән дә аралашты. Бәяләр, әгәр чагыштырмача бәяләр э, бик тә кыйммәт дип әйтмәсем, бүген э, итнең бәясе дә, башка э, продукциянең дә, сатыла торган продукциянең дә бәясе кеше алмаслык түгел, бик матур бәяләр. Әгәр инде базарлар һәм кибетләр белән чагыштырганда, бүген ярмарканың бит инде аның төп сәбәбе дә шушы азрак бәяне төшертү турында бара. Шуңа күрә хәзер бу ите дә, аның сөте дә кибетләрдә дә бар, аптырашта түгел. Ә монда чыккач инде аның бәясен әзрәк төшереп, халыкка юньрәк бәядә сатып һәм башка сату урыннарында да бәя төшсен дип эшләнгән әйбер. Бәяләр чыннан да кесәгә сугарлык түгел. Ул көнне халыкка терлек ите 220 сумнан тәкъдим ителде. Сөләйманов крестьян-фермер хуҗалыгы сигезенче яртыга ук 160 килограммнан артык ит саткан иде. Ит кенә алдым, иткә дип кенә чыктым. Итнең бәяләре ничек? 220 ярый инде бу вакытта шулай булгачтын. Бүгенге ярмаркага без авыл хуҗалыгыннан ит алып килдек. 280 килограмм 220 сумнан сатабыз. Итне бик теләп алалар. Зерно алып килдек, ашлык, арпа, сылы, бодай. Бодайны алалар бик теләп 8 сумнан килограммын. Сылы белән арпаны сатабыз 6 сумнан. Сату бик әйбәт бара, халык килә, алалар. Бик рәхмәт әйтеп китәләр. Ярминкәгә итне хуҗалыклардан мул алып килгәннәр. Фермерлар да читтә калмаган. Кыш итеннән авыз итәргә теләүчеләргә каз, үрдәк, хәтта күркә итен сатып алырга мөмкин булды. Каклаганы да, тере каз алырга теләсәң, анысы да бар. Хәтта казның эче-башы белән бер рәттән каз канатын сатып алырга мөмкин булды. Күркә ите алып килдек ярмаркага. Халык бик теләп ала. Ярминкәдә ашлык төягән машиналар янында да халык чираты зур булды. Нурлат элеваторы, Южная агрофирмасы һәм башка хуҗалыклар бөртек фураж алып чыккан иде. Үз хуҗалыгым белән торам. Бодай алырга килдем, бодай кирәк миңа. Бәяләре ничек? 8 сум килосы. Сезнеңчә кыйммәтме? Ярый, ярый. Ирц шәхси эшмәкәр Марсель Сабиров алып килгән сөтне дә халык яратып сатып алды. Халык ярминкәдә канәгать калды. Нинди продукция кирәк булса, барысын да сатып алдык, капчыкны тутырдык, ди Нурлатлы Гобәйдулла ага. Каймак алдык, эремчек алдык, бар да яхшы. Бүтән нәрсә дәсең, рәхмәт яусын организовать итүчеләргә. Ярминкәдә 1 миллион 800 мең сумлык авыл хуҗалыгы продукциясе сатылды. 5 тонна ит, 30 тоннадан артык ашлык, 6 тоннага якын шикәр комы сатылды. Халыкка 42 сәүдә ноктасы хезмәт күрсәтте.